Xayrli kun, hurmatli tomoshachilarimiz. Bayram bilan sizni bugun bizda Sabanto'y. Tatar ovullari federal Sabanto'y ham siz haligi mezgillarni turidan tur efirda bizning telekanallar osha TNV ham TNV, Planeta telekanallari shulay rasmiy saytda, YouTube'da ham VKontakte'da ko'ray olasiz. Biz hozir vaqtda Muslim tubagida, Yamliq bo'yinda Muslimlar haligi Sabanto'yga shunday zo'rlab hazırlanganlar, maxsus park tuzganlar, uni kelashak deb ataganlar. Bu parkning maydoni 100 gektar. Biz yanında basib turgan amfiteatr o'zina masalan 5000 kishini sig'dira ola. Umuman bayramlarda 30-50 ming kishini qulochli ola ekan bu o'rin. Butun Rossiya Sabanto'y yildan yil kengaya borib, o'zina zo'rroq maydon talab etadi. Bu yil 11-tapqir o'zdirila, atavgi tapqir ul Samara өлкәсендә uyushtirilgan edi. Ham uyushtiruv inisiativasi Tatar kongressинiki. Bu yil Samara tatarlары инде үзләре монда Мөслимдә кунакта. Гомумән Самардан гына түгел, Россиянең 40-тан артык төбәгеннән монда бүген милләттәшләребез җыелды. Пенза, Пермь, Кемерово, Курган, Башкортстан, Әстерхан, Оренбург, Чиләбе, Нижгар, кайдан гына юк милләттәшләребез. Һәм Сабантуй әлбәттә инде ул шулай гомер-гомергә дуслар, туганнар, кардәшләр бергә җыелып, бәйрәм итә торган, күңел ача торган урын булган. Һәм бу әле шул ук вакытта сыный торган урында. Монда бәйрәмнәр оештырылачак. Сабантуйның күрке ул әлбәттә уеннар. Бүләкләре соң бүләкләре. Чөнки Сабантуй ат чабышында автомобиль хәтта бүләк итә. Шулай ул абсолют көрәш батырына да тапшырылачак әлеге Мөслим Сабантуйында. Бүләкләре соң бүләкләре. Сабантуйлар шундый үздереп җырлый торган һәм үздереп бии торган бәйрәмдә. Һәм бүгенге концертның шушы күңелле мизгелләрен siz de bizning bilan birga менә шушы TNV һәм TNV Planeta каналларында карый алачаксыз. Һәм шуны да искәртәбез. Әлеге бәйрәмдә барлык ковидка каршы саклык чаралары күрелгән. Саклык чаралары катнашучылар тарафыннан да, оештыручылар тарафыннан да һәм бәйрәмгә килүчеләр тарафыннан да истә тотыла әлбәттә. Әлбәттә, моны халык истә тотсын иде һәм сезне дә әлеге бәйрәмгә көтеп калабыз. Хәзер бәйрәмнең иң кызыклы һәм иң күңелле мизгелләре булачак. Әлеге 2 сәгать дәвамында сезнең белән Гөлчәчәк Шәйхетдинова һәм мин Алмаз Гафиятов булырбыз. Игътибар сәхнәгә һәм бәйрәмгә. Бәйрәм белән дуслар. Бәйрәм белән, бәйрәм белән. Эй, табигать, синең матурлыгың Үзі бір жыр, татлы бір мизгіл, сенің изгі, жылы туфрағында қанатлана құштай саф күңел. Накануне Сабантуя со всех деревень окрест нес народ свои подарки, чтобы красить шест.
Әйдә, шиттә басып торма. Бүләгеңне китер тизрәк. Я, бүләкләрегез әзерме? Шиткән кулъяулыкларыгыз егетләрнең асылларына туры килсен. Кызлар, Мен бу кулъяулыкны шәй көнендә беренчелекне алган Кар батырына бүләккә дип чиктем. мәхәббәт утравында әле генә никахлашкан мөслим килен Алсудан иң беренче килгән атка шиккән сөлге. Алмаз карәле, түбән очтан Мәликә әби килгән бит. Эй, әби, мин монда кызлар күзә бирмәсин, әби. Улам, менә бу сабан туйга дип җыйган идем күкәйләрне. Алыгыз әле. Эй, әбекәй, килеп тә җиттеңме ни? Әбей, монда бит бөтен сабан туйга җитәрлек йомырка җыелган. Бу шүлмәк сабан туйда ватар өчен. Ләкин ватарга иң беренче үзем чыгам. Кара аны. Ярар агай, ярар. Үзем ватармын, үзем. Бу мөнбәр капчык сугышында җиңгән кешегә. Рәхмәт, апа, рәхмәт. Карагыз әле, дуслар, ничек матур итеп чигелгән, күз яуларын алырлык булган бит бу мөнбәр. Егетләр, бу тәкә миннән Сабантой батырына ял буе ашаттым. Рәхмәт агай, рәхмәт. Карагыз әле нинди симез. Көчтә җитми үзенә. Егетләр, я, булышыгыз үзенә. Баганага бәйлибез. Ныграк тот, каша күрмәсен. Юкса безне хур итәсен. Субханаллах, батырга тәккә дә булды. Бу матур сөлгене ат чабышында иң сыгыннан килгән атның муйнына бәйләргә дип чиктем. Эй! Ул атлар күз яшьләре белән елый торган булганнар бит. Үзегез бәйләрсез муйнына, ярармы? Атны сөендерик әле, малкайна. Ярармы, улым? Егетләр, карагыз әле. Татарстанның үзеннән Лениногорский районы югары Каран авылыннан татар атлары тукымын үрчетү үзәге җитәкчесе Фәрит Нәбиуллин килә. Мөслим тугайларына нинди гүзәл бүләк алып килгән бит. Син беләсең, Алмаз, Фәрит Нәбиуллинның ерак бабасы Гани мулла әле 200 ел элек тукымлы атлар үрчетә торган булган. Аның Орлов нәселеннән 3 айгыры, 100 биясе булган. Бабалары һөнәрен бүгенге көндә Фәрит Нәбиуллин дәвам итә. Аның 5 баласына да ат җене кагылган. Менә бу бүләк ичмасам. Татар халкында шундый мәкаль бар. Ир-егетнең йөрәгендә ярләнгән ат ятар ди. Бу бүләк һәркемнең күңеленә ятар. Мондый тай! Теләсә кемгә эләкми шул. Ат бар җирдә, бәрәкәт бар диләр. Атлар авылның яме, төп бидәге. Ат янында үскән бала михрбанлы булып үсә. Аның фикерләве һәм дөньяга карашы да башка төрле була. Атларны без бик яратабыз. Авылларыбыз атлы булсын. Димәк, Мөслимдә татар атлары тукымы үрчиячәк. Рәхмәт! Рәхмәте сезгә, бүләкләре безгә. Бирелгән бүләкләргә каршы бездән дә бүләк.
Как работает народ, так и отдыхает. Сабантуй над всей Россией полотенцами взлетает. Мир и процветание пусть царят повсюду. Сотни, тысячи веков мы хранить вас будем. Принимайте дар заветный, память нить веков, что роднит вас с поколениями ваших дедов и отцов. Жәйге кишләр гармун моңын көтә. Жәй үзе дә жырдан ярала. Татар жаны моңсыз буламыны. Моң дарьясы бүген мәйданда. Узган ел Җөмһүриятебездә Тай СССРның 100 еллыгы гөрләп узды. Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов тәкъдиме белән бөтен дөнья татар конгрессы һәм мәдәният министрлыгы республикабызның иң оста баянчыларына 100 гармун бүләк итте. 100 еллыкка 100 бүләк! Аларны Башкортстанның Дүртөйле районыннан гармун ясау ustaсы Айрат Харисов җырларда җырланганча кыңгыраулы яшел гармун итеп бизәп, зәвыклы итеп эшләде. Менә алар! Татарстан гаяр ирләр иле, сылу кызлар, уңган халык җире. Мәйдан тоткан егет эш өстендә җиңелерме, билен бирер диме? Без максатчан халык, алда торган үрләр, һәр чак мавыктыргыч, улы. Җиңүләрдән җиңүләргә күчеп, алга бара ватан, илем юлы. 2021 ел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Милләтебезнең мирасын, телен, әдәбиятын, мәдәниятын, сәнгатен саклап калган иң зур оазисларның берсе ул һичшиксез Мөслим төбәге. Мөслим җире талантларга бай. Габдулла Тукайдан үз халкының әрнүләрен, шатлык киенешләрен мирас итеп алган. Шул яраларга шифа эзләп, милләте белән горурланып иҗат иткән татар халкының бөек шагыйре, гасырлар шагыйре Зөлфәт шушы гүзәл Мөслим якларыннан, яңа Сәйет авылыннан. Бу якларга дан өстәүче тагын бер ир егетебез. Сабантуйлар батыры кебек көчле рухлы шагыйр Харрас Аюп. Шагыйрә Шәмсия Җиһангирова. Язучы Фуат Садриев. Шагыйр Наис Гамбәр.
Мөслим җирлеге тудырган талантлы бөек шәхесләр татар халкына зиннәтле бүләк. Татар сәнгатенең күрке, 100 елдан артык тарихы булган Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында 100 еллар дәвамында иҗат иткән Татарстанның халык артисты Наил Әюпов та гүзәл Мөслим ак буйларыннан иде. Татарстанның иң гүзәл табигатын иркәләп аккан ике игезәк, ак белән Агидел, Идел елгасына үзләреннән көч, дәрт, куәт өстәгән кебек, шушы ызандаш төбәкләрдә туып үскән 3 бөек шәхес, Мөслимнән Зифа Басирова, Сарманнан Илһам Шакиров, Актаныштан Әлфия Абзалова бергәләшеп татар мәдәниятенә яңа сулыш, яңа омтылыш биреп, милләтебезнең сәнгатен яңа биеклеккә күтәрделәр. Җырлар миңа яшәү юлын күрсәттеләр. Артка таба чигенмәскә өйрәттеләр. Халкым мине җырчы итте, бирде урын. Халык җырчысы итте мине, сөйгән җырым. Яшь кенә егет булса да, хәтер
Россия авыл сабан туена илебезнең 45 төбәгеннән шәрәфле кунаклар җыйды. Бүгенге сабан туйда Бурятия, Мордовия, Удмуртия, Мариэль, Чувашия, Башкортстан республикаларыннан, Әстерхан, Чиләбе, Төмән, Курган, Иркутск, Красноярск, Кемерово, Томск, Омск, Ростов, Пермь, Оренбур, Самара, Сарытау, Волгоград, Пенза, Рязань өлкәләреннән кыскасы ерак көнчыгыштан алып Калининградка кадәр булган киңлекләрдә яшәгән татарлар бүген биредә бөтен Россия авыл сабан туенда кунакта. Шушы хөрмәтле кунакларыбыз үзләре яши торган төбәкләрдә татар телен, татарның тарихын, әдәбиятын, сәнгатен, мирасын саклап калу һәм үстерү юнәлешендә иң күп эш башкарган шәхесләр. Олы рәхмәтебез аларга. Хәзерге бүләгебез сезнең өчен, кадерле дуслар.
җитә, гасыр, дәвер уза. Мирасыбыз шанлы һәм бөек. Буыннардан буыннарга күчеп, хәтер бара. Хәтер мәңгелек. Хәтер бара. Татар мәңгелек. Яланнарда сабан туйлар гөрли, яшь егетләр сыза гармунын, уйнаклатып җилләр алып китә, еракларга гармуннар монын. Яланнарда сабан туйлар гөрли, бәхетлесе илнең бүген мин. Хәтфә кебек яшел яланнарга ачып салган халкым күңелен. Обычай древний, чистый и прекрасный, волнующий, как первый поцелуй. Собраться миром и устроить праздник. А лучший праздник – это Сабантуй! Мы разные, и лишь судьба на всех одна. Судьба построить светлые дома, деревья с царской кроной посадить, сынов подстать и дочерей растить. Неси меня, о волжская волна, ты голосов, наречий и надежд полна. Здесь мой народ, мой мир, моя страна. Мы едины, и судьба у нас одна. Алда безнең яулар үрләр, җирләр, күкләр, дәрья узасы сакланачак буыннардан күчеп, майдан тоткан гыйлем җыйган батыр, татарымның бөек мирасы. Туган җирем, изге җирем, монда туган атам-анам, ничә йөз ел бу туфракта яшәгәннәр әби бабам. Бер татарым үз җиребез, хурлык туган илдә, бездән соң да оныкларда бәхет тапсын шушы җирдә. Бер татарым үз җиребез, хурлык туган илдә, бездән соң да оныкларда бәхет тапсын шушы җирдә. Туган телене, татар телен, әби бабам бүләк иткән, тарихыңны яхшы бел дип, ахилыкка алар күчкән. Бер татарым үз җиребез, хурлык туган илдә, бездән соң да оныкларда бәхет тапсын шушы
могҗиза, ташып бәйрәм итү ил белән. Бөтен Россия сабан туе бүген, ак буйларында. Dinім дінім ғырфадат, кешкінадан күңілімді, бізден сұңғанықларда, сөйләшірлер туған тілді, бені татарым өз жеріміз, ұратлық туған елді, бізден сұңғанықларда, бәғіт тапсын шушы жерді, бені татарым өз жеріміз, ұратлық туған елді, бізден сұңғанықларда, бәғіт тапсын шушы жерді. Hayırlı gün, kadirli Saban Tuyu konakları. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые гости! İzgi Bulgar hem Kozan jirlerinden sizge tuğanlar şe koynar selam. Сабантуй безнең көтеп алган зур милли бәйрәмебез. Сабантуй безнең күңелләребездә гомер буе тылсымлы бер көч булып яши. Бу көч безне туган җирдән еракларда яшәгәндә дә бер туганнар кебек берләштерә. Bu güç bizni tuğan jiribizge şakırıp koytara. Bu güç bizning dostluk, tuğanlık bakşasın, soqlanıp duymaslık bizekler bilen maturlı. Дорогие друзья, мы рады приветствовать вас на 11-м Всероссийском сельском Сабантуе в Муслюмовском районе Республики Татарстан. Оглянитесь вокруг. На наш праздник пришли и стар, и млад, и самое главное, люди разных национальностей. Пусть сегодняшний праздник Сабантуй будет праздником дружбы, стабильности, мира и счастья. Хөрмәтле дуслар, хәзер Сабантуйның мөхтәрәм кунакларын сәхнәгә чакырабыз. Президент Республики Татарстан Рустам Нургалиевич Минниханов. Татарстан Республикасы президенты Рустам Нургалиевич Минниханов. Заместитель председателя Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан, председатель президиума Международного союза общественных объединений Всемирный Курултай Конгресс Башкир Эльвира Ринатовна Айткулова. Башкортостан Республикасы дәүләт җыелышы Курултайы рәисе урынбасары, Бөтен дөнья Башкорт Курултайы Конгрессы халыкара иҗтимагый берләшмәләр берлеге президиумы рәисе Эльвира Ринат кызы Айткулова. Исполняющий обязанности председателя правительства Республики Мордовия, сопредседатель Организационного комитета по проведению в 2022 году 12-го Всероссийского сельского Сабантуя Владимир Николаевич Сидоров. Мордовия Республикасы хөкүмәте рәисе вазифаларын башкаручы 2022 елда Мордовия Республикасында 12-нче Бөтен Россия авыл Сабантуен үткәрү буенча оештыру комитеты рәистәше Владимир Николаевич Сидоров. Сүз Татарстан Республикасы президенты Рустам Нургалиевич Миннихановка. Хайырлы көн, кадерле дуслар, Сабантуй кунаклары, һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Менә монда бүген бөтен Россия авыл Сабантуена 45 өлкәдән, Россия өлкәсеннән 550 делегат. Сезне чын күңелдән Татарстан Республикасында сәламлыйбыз һәм безнең Сабантуйларыбыз матур, уңышлы үтер дип ышанабыз. Сезгә монда килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Добрый день,
дорогие друзья, уважаемые делегаты, представители регионов Российской Федерации, мы искренне приветствуем вас в Республике Татарстан с пожеланиями красивого, хорошего Сабантуя, запоминающего. Как вы видите, вот Муслюмовский район, хоть и на окраине республики, но достойно подготовился к этому Сабантую. Большое спасибо организаторам, большое спасибо нашим гостям. Хорошего, красивого Сабантуя. Сабантуй безнең өчен иң яраткан бәйрәм. Монда безнең якыннарыбыз, туганнарыбыз бергә утырып чәй эчәргә, көрәшергә, җырларга, биергә бөтен мөмкинлекләр бар. Әлбәттә, Сабантуй аша без үзебезнең гореф-гадәтләребезне, үзебезнең ата-бабаларыбыздан килгән гадәтләрне сакларга зур мөмкинлек. Шуңа күрә Сабантуй безнең өчен зур бәйрәм. Сезне һәммәгезне дә бүгенге зур бәйрәм белән, Сабантуй белән котлыйбыз һәм уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Переходим к церемонии награждения. Татар халкына гаилә кыйммәтләрен буыннан-буынга тапшыра килү һәр вакытта да хас булды. Тудырып, үстереп, тәрбияләгән балаң үзенең халкына ата-анасы кебек хезмәт итә алса, әти-әни өчен һәм ватан өчен моннан да зуррак бәхет булыр микән? Хәзер сәхнәгә аталы-уллы Исламовларны чакырабыз. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре һәм республиканың агросәнәгать комплексын үстерүгә мөһим өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены медале белән бүләкләнделәр. Хезмәт ветераны Мөслим районының мактаулы гражданины Исламов Зәкижан Ислам улы. Җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директоры Исламов Илгиз Зәкижан улы. Күп еллык нәтиҗәле иҗади хезмәте, актив җәмәгать эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән Бөтен дөнья Татар конгрессы башкарма комитетының баш референты, шагыйрә, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы Шәмсия Гатуф кызы Җиһангирова бүләкләнде. Татарстан автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел медале белән бүләкләнделәр. Татарстан Республикасының социаль-икътисади потенциалын ныгытуга зур өлеш кертүе һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Татарстан Республикасы Мөслим муниципаль районы башлыгы Моллин Рамил Хәмзә улы. Милләтләр арасында татулыкны һәм тынычлыкны ныгытуга, татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен Пенза өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте әгъзасы, Пенза өлкәсенең Урта Әләзән авылыннан эшмәкәр Хайдар Җәгъфәр улы Бәхтиев.
Башкортстан Республикасының Төмәнәк Татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәге әгъзасы, Чакмагыш районының Аблай авылы крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Айдар Наил улы Габдуллин. Бүтін Дүния Татар Конгрессының Милли шурасы әгъзасы, Самара өлкәсе Дуслык төбәк иҗтимагый җәмгыяте президенты Фәхретдин Бәдретдин улы Канюкаев. Бүтін Дүния Татар Конгрессының Милли шурасы әгъзасы, Тор агры җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте рәисе, Пермь крае татарлары Милли мәдәни мөхтәрияте советы әгъзасы Хауиев Алмаз Альберт улы. Татарстан Республикасы президенты буйрыгы нигезендә татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияләрен саклау һәм үстерүгә өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелде. Мордовияның татар бизнесменнары клубы әгъзасы Эко Халал сәүдә йорты директоры Талип Рафаил улы Әбүбәкеровка. Башкортстан Республикасы Татар Конгрессы башкарма комитеты әгъзасы, Башкортстанның Иглин районы Олы Теләк авылы крестьян фермер хуҗалыгы башлыгы Хәсән Сәгыйҗан улы Идиятуллинга. Бүләкләр тапшырылды. 11-й Всероссийский сельский Сабантуй 2021 открыт. А сейчас разрешите зачитать приветствие министра сельского хозяйства Российской Федерации Дмитрия Николаевича Патрушева. Приветствую вас на 11-м Всероссийском сельском Сабантуе. Среди многовековых традиций татарского народа этот праздник имеет особое значение. Сабантуй знаменует собой завершение полевых работ и прославляет труд земледельцев. Он символизирует мир, дружбу и единение людей в достижении общих целей. С 2001 года Сабантуй вышел на федеральный уровень. Отдавая дань обычаям предков, его широко и с любовью отмечают представители самых разных национальностей во многих регионах нашей страны. В этом году 11-й Всероссийский сельский Сабантуй будет проводиться на своей исторической родине в Республике Татарстан. Пусть праздник подарит всем хорошее настроение и придаст новых сил для будущих достижений. Желаю вам здоровья, оптимизма и неиссякаемой энергии. Хәзер сүз ут күршебез. Башкортстан Республикасы делегациясе җитәкчесе Эльвира Ринат кызы Айткыловага бирелә. Рәхим итегез. Рәхмәт. Хөрмәтле Рөстәм Нургали улы, хөрмәтле катнашучылар, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле күршеләр, һезгә изге Башкортстан ереннән сәлам. Һәм рөхсәт итегез, безнең республика башлыгы Радиф Фарич Хабировтан сәлам хатын укып ишеттерергә. Кадерле дуслар, Башкортстан Республикасының күп милләтле халкы исеменнән Сабантуй байрамында катнашучыларны ихлас тәбрик итәм. Урал-Волга буе халыктары элек-электән билдәләнгән иң сагыу һәм яраткан байрамнарның береһе ул.
Хәзер илебезнең төрле төбәкләрендә һәм сит илдәрдә лә үткәрелүе аеруча куанычлы. Һабантуйның әһәмияте уның уникальлегендә, кунакчылык традицияларын һаклауда һәм төрле милләт кешеләренең берләшүендә. Был байрам намыслы эше менән туган еренә ихлас сөйен күрһәткән, татулык һәм тыныслык ныгытуга көч салган, яшьтәр өчен үлгү булган һәр хезмәт кешеһен данлай. Байрамды оештыручыларга, төрки халыкларының мәдәниятенә, рухи кыйммәтләренә игътибарлы һәм ихтирамлы мөнәсәбәте өчен ихлас рәхмәтемне белдерәм. Һабантуй барыгызга ла яхшы кайф бүләк итһен, изге иштәрегездә илһамландырһын, бөтәгезгә лә ныклы һаулык, именлек, изге эштәрегездә уңыштар теләйм. Башкортстан Республика башлыгы Ради Фарит улы Хабиров. Дорогие друзья, позвольте вас поприветствовать от имени Республики Башкортостан, от имени главы Республики Башкортостан Ради Фаритовича Хабирова, пожелать всем крепкого здоровья, хорошего урожая нашим аграриям, несмотря на невыносимые условия этого сезона. И позвольте также от имени Всемирного Курултая Башкир выразить признательность своим коллегам Всемирному конгрессу татар за ту большую работу, которую мы, как две общественные организации, ведем по сохранению наших традиций, наших языков, по сохранению всего, что делает нас народом Российской Федерации. Хөрмәтле достар, ысын күңелдән бөтә дөнья баштар Курултай исеменнән һезне котлайм. Мөслим районы Башкортстан өчен әһәмиятле. Мөслим районында безнең башкортлар яшәгән, безнең иректе һәм кара табын яшәгән ыруларның йөрдәре. Һәм әлбиттә без ышанабыз, безнең дуслык, безнең артабан алга атлау һәм әлбиттә бик зур эшләребез, безнең телдәребезне һаклап калу, рухты күтәрүгә һәм үзебезнең шәҗәрәләрне белеп, үзебезнең тарихыбызны белеп, безнең яшьтәр, балалар үсһен. Бөтәгезгә лә уңыштар, именлек, һаулык теләйм. Ошо зур байрам менән бөтәгезне лә котлайм. Рәхмәт, достар. Дорогие друзья, а сейчас просим вынести символ Всероссийского сельского сабантуя для передачи эстафеты на 2022 год Республике Мордовия. Владимир Николаевич, просим вас принять почетную эстафету. Вам слово, Владимир Николаевич. Добрый день, глубоко уважаемый Рустам Нургалеевич. Здравствуйте, дорогие друзья. СМНС Кадрлет Дуслар. Позвольте мне от времени исполняющего главы Республики Мордовия Артема Алексеевича Ждунова и правительства нашей республики поздравить вас с этим ярким, самобытным и добрым праздником. Татарстан принимает многочисленных гостей из регионов страны на 11-й Всероссийский сельский сабантуй, который приурочен к столетию образования Татарской ССР. Сабантуй является настоящим торжеством трудолюбия, гостеприимства и спортивной удали. И этот праздник давно перерос в большую и очень доброжелательную площадку межнационального и межконфессионального общения. С Татарстаном Мордовию связывает многолетняя дружба и плодотворное сотрудничество. Рассчитываем, что добрососедские отношения между нашими регионами будут и дальше развиваться и крепнуть. В Мордовии проживает около 43 тысяч татар, которые вносят существенный вклад в социально-экономическое развитие региона своим трудом, упорством в достижении поставленных целей и большой любовью к родной земле. Наша республика дала татарской культуре таких выдающихся писателей, как Хадид Акташ, Шариф Камал, Абдарахман Бальсамов. Нас связывает имя легендарного летчика, героя Советского Союза, почетного гражданина Мордовии и города Казани Михаила Петровича Девятаева. Мордовия гордится своими славными уроженцами, чтит их память, торжественно отмечает памятные даты. Мы дорожим культурным богатством каждого народа. Веками живущие рядом русские, мордва и татары вместе плечом к плечу делят радости и печали, и свои национальные праздники они тоже отмечают вместе. Наши республики наравне с мордовскими праздниками Акшикелу, Оскинраск празднуют и День Плуга, который имеет статус республиканского. Глубоко уважаемый Рустам Нургалеевич, дорогие друзья,
В 2022 году в России состоится празднование 1100-летия принятия ислама Волжской Булгарии. И очень почетно, что в рамках этого масштабного мероприятия в Мордовии пройдет 12-й Всероссийский сельский сабантуй. Отмечу, в 2006 году столица Мордовии Саранск уже становился местом проведения федерального сабантуя. Рассчитываем, что в следующем году все ограничения, действующие в связи с распространением новой коронавирусной инфекции, будут сняты, и мы проведем всероссийский праздник на самом высоком уровне. Пользуясь случаем, позвольте пригласить вас в следующем году на Всероссийский сельский сабантуй в Мордовию. Дорогие друзья, от всей души желаю всем крепкого здоровья, мира, благополучия. Пусть каждому из вас этот самобытный народный праздник принесет радость, заряд бодрости и оптимизма на долгие годы. А участникам праздничных состязаний искренне желаю удачи. Пусть победит сильнейший. С праздником! Сабантуй Белян! Рахмет! Бигзур рахмет сізге. Дорогие участники праздника, давайте поблагодарим наших гостей за теплые слова и поздравления. Рахмет сізге. Қадірлі достар, Сабантуйның күрке, татар күрәше һәм әлбәттә ялқынлы ат чабышлары. Хәзерге мизгелдә көтеп алынган бәйге ат чабышлары бара. План буенча 12:00 сәгатькә инде аңа нәтиҗәләр чыгарылырга тиеш иде. Без аны һичшиксез игълан итәрбез. Самыми древними и основными состязаниями на Сабантуе издавна... Мөслим районында күргәнегезчә Сабантуе гөрли һәм әлеге чараның иң якты мизгелләрен сез ТНВ һәм ТНВ Планета телеканалында турыдан-туры трансляцияда күрә аласыз. Бүген Татарстанда зур бәйрәм. Бүген Татарстанда бөтен Россия авыл Сабантуе уза. Монда 40лап төбәктән 500ләп делегат килде. Күргәнегезчә мәйдан кызганнан кыза бара һәм Мөслимдә бүген Россиянең теләсә кайсы почмагына килгән милләттәшләребезне очрата алабыз. Һәм әлеге чараны безнең хөрмәтле президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ачып җибәрде. Шулай ук монда хөрмәтле һәм мөхтәрәм кунаклар да байтак. Гомумән, Россиянең күп кенә төбәкләреннән генә түгел, ә үзебезнең Татарстаннан да хөрмәтле кунакларыбыз әлеге бәйрәмне читләтеп узмады. Һәм шуларның берсе безнең Татарстанның халык артисты Рөстәм абый Закиров та безнең белән һәм Рөстәм абыйга инде традицион сорау бирәбез. Әлеге Сабантуйдан хис кичерешләр ничегрәк? Менә гадәттә көрәшчеләр һәм безнең ат чабышында катнашучылар инде алдан әзерләнә. Менә җырчылар ничегрәк килә икән әлеге бәйрәмгә? Шунда бу айрыша минем өчен кадр Сабантуйларның берсе. Минем кичәге концертта да бүген Сабантуйда инде халкыбызның данлыклы шагыйре, язучы шушы як төбәгенең һәм Татарстан халкының бөек шагыйре Зөлфәт абыйның сүзләренә язылган Зиннур Гыйбатуллинның "Сагынуга дәва юк икән" дигән җырын әзерләдем, кичә башкардым һәм бүген башкарачакмын. Инде шул хәтле матур әзерләнгән Сабантуй монда аеруча дулкынланасында һәм татар халкы өчен, үзебезнең халык өчен, шушы Сабантуй өчен горурлык хис итә. Әлеге бәйрәм безнең Татарстан җирлегендә беренче тапкыр уздырыла, 10 еллык тарихы булуга карамастан, менә Мөслим җирендән хис кичерешләрегез белән уртаклаштагыз иде. Мин инде Мөслим җирендә күп тапкырлар булган бар. Инде менә шу федераль авыл Сабантуйның шу җирлектә үткәрелүе һәм инде ул югары олимпиадалар дәрәҗәсендә матур итеп үткәрелү өчен горурлык та бар һәм шатлык та бар. Менә шундый олимпиада кадәр булсын иде. Рөстәм абый, сезгә бик зур рәхмәт безнең белән фикерләрегезне уртаклашканыгыз өчен. Һәм чыннан да безнең Сабантуе тагын да югарырак үрләрдә булып, тагын да зуррак масштабларда үтсен иде. Без исә сүзне минем коллегам Гөлшәһр Шәйхетдиновка бирәбез. Рәхмәт Алмаз. Чынлап та бүген теләсә кайдан килгән милләттәшләребезне очрата алабыз дидем. Менә мәсәлән, хәзер минем янәшәмдә Төмәннән килгән Ислам әфәнде Сафин. Опа! Рәхмәт, Ислам әфәнде. Сез үзегез әлбәттә монда теге Сабантуй кайфын тудырып йөри торган кеше инде, шулай да сорыйм әле. Ничегрәк сезнең кайфлар, ничегрәк сезгә Сабантуй? Бик яхшы. Кырдылар көне дә бик эссе дә түгел. Бездә эссе 36 градус. Мен әйтәм, монда Казанда салкынча дигәч без шаптык монда килдек. Рәхәтләнәбез шушы Сабантуйда. Җил бар, әзер кешеләр елмаеп тора. Без дә үзебез шат, менә ничектер дулкынланып торабыз. Менә сез инде кичә үк башладыгыз бу Сабантуйда, монда бөтен Мөслимне битеп килдек. Әлкидә балалар белән килгән идек. Балалар төркем ансамбле Вак Бәлеш дип атала. Анда катнаштык Уин фестивалендә. Шуннан соң инде монда кирип чыкканбыз дип өметләнәбез. Шулай.
Алайса, ул сезнең кайсы авылда, төмәннең кайсы авылында? Төмәннән җирак түгел 50 чакрым бер Талымхан дигән бер авыл бар. Шунда яшәп, шунда гөрлибез дигәндә, шунда балалар белән дөнья кузгалабыз. Рәхмәт сезгә, бәйрәм белән сезне, Сабантуйлар белән. Рәхмәт сезгә дә. Менә шулай күргәнебезчә җырлый бии бар әлеге Сабантуйлар һәм төрле төбәкләрнән ерак араларны якын итеп безнең мөхтәрәм кунакларыбыз да килә һәм шуларның берсе белән таныштырып үтик әле ул Самар өлкәсенең дуслык оешмасы президенты Конюкаев Фәхретдин Бәдретдин улы. Әйтеп китсәгез иде, исәнмесез, хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Самарада татарлар ничек яши икән безнең? Күпме татарлар? Бик яхшы. Без 2 кат уздырдык авыл Сабантуй. Беренче Сабантуй булды Алкинда, 10нчы Сабантуй булды Камышлыда. Татарстан, рәхмәт үзегезгә. Безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич, рәхмәт сезгә. Бөтен дөнья конгресска рәхмәт. Татарлар, бергә булыйк, бердән булыйк. Алга. Үзегездә дә менә мондый Сабантуйларны кайчан күрергә насыйп булыр икән? Теге елда гына уздырдык, 5 елдан так уздырабыз. Менә сездә башланып киткән иде әлеге Сабантуй шунсы кызык. Соңгы 19нчы елда да нәкъ менә сезнең регионда узды. Киләчәктә дә планнар бармы? Чөнки сез алынсагыз икән шулай ук масштаблы үткәрергә гадәтләнгән. Без татарлар тарихыбызны, культурабызны, телебезне яратабыз. Алла кушса, 3нче Сабантуйда була Самарада. Бик зур рәхмәт. Сезне алдагы бәйрәмнәрдә дә көтеп калачакбыз без. Һәм әле безнең бәйрәм дәвам итәчәк. Безнең белән булыгыз, кунаклар да күп булачак. Без төрле географик яктан киң мәйданнарга чыгачакбыз һәм иң кызыклы мизгелләр әлбәттә безнең турыдан-туры трансляциядә. Һәм әлбәттә бик матур концерт мизгелләре күрә алачаксыз. Безнең белән булыгыз, һәрвакыт безнең белән калыгыз. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле. Бәйрәмебез дәвам итә. Дорогие друзья, древний и прекрасный праздник Сабантуй издревле воспитывал новые и новые поколения отважных богатырей и ловких красавиц. Ведь все игры Сабантуя – это проверка на силу, выносливость, смекалку, умение бороться до конца и работать сообща. Одним словом, Сабантуй – это истинно народные, красочные, но самые настоящие спортивные состязания. Наша гордость, наш Сабантуй помогает сохранять наследие и растить прекрасную, полную жизненных сил молодежь. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин недавно сказал, что борьба крэш из национального вида спорта должна стать общероссийским и занять свое достойное место среди олимпийских видов спорта. Шуннан да, дуслар, инде уеннарны башларга вакыт җитте. Бик тиздән мәйданда татарча көрәш башлана. Игътибар белән күзәтегез, якыннарыгыз өчен җан атып утырыгыз. Һәм әлбәттә инде ул уеннарның барышын без комментатор аша ишетербез. Мөслимнең үзенең комментаторы катнашырга тиеш иде, аның тавышын ишетербез. Ишетмәсәк безгә хәбәрләр китереп бирерләр, без аларны сезгә белдерә торырбыз. Сабантуйларда да алга карый халык. Көрәштәрә башлый нәниләрдән алып. Сөлгеләр Төрле мәйданнарда күргәнебезчә Сабантуй гөрли, каядыр от чабышы бара, каядыр көрәшчеләр. Һәркем үзенә биредә шөгыль таба ала һәм безнең кунаклар да төрле яклардан килә. Төрле регионнардан гына түгел, инде бөтен дөнья буйлап сибелгән татарларыбыз нәкъ менә әлеге мөслим җирлегенә җыелды. Һәм шулай ук ерак араларны якын итеп безнең Төмән өлкәсеннән дә кунагыбыз килде. Фәрит Курманов, сөйләп китсәгез иде, менә ничегрәк сезгә Сабантуя һәм шулай ук үзегездә дә мондый Сабантуйларны кайчан күрергә насыйп булыр? Инде Сабантуй Мөслим районында бик гөрләп, матур булып, безнең милли бәйрәмебез булып үтеп бара. Алла боерса, безнең якларда да үтәр дип ышанып калабыз. Һәм инде шушы авыру вакытларында хәтле ул бик гөрләп үтә торган иде. Һәм бездә әле аны боермадылар. Алга таба безнең татарларыбыз шулай бәйрәм итер дип ышанып калабыз. Һәм шулай ук сез монда бит әле буш кул белән килмәдегез, махсус концерт программалары, номерлар, баянчылар белән килдегез. Менә балалар да белгәнебезчә шулай ук сезнең бик нык әзерләнде. Менә ниндирәк чараларга әзерләндегез һәм программада нәкъ менә Себер татарларыннан нәрсә көтәргә? Безнең инде монда Вакбалиш һәм Пышны дигән ансамбльләребез килде бергә. Һәм алар президентның каршында үзләренең югары президент белән янында эшли торган югары кунакларыбызның алдында чыгыш ясадылар. Һәм инде икенче мәйданчыкта алар хәзер концерт программада үзләренең чыгышлары белән номерларын күрсәтәләр. Бик тырыш һәм аларның арасында безнең балалар да бар.
һәм монда килеп, безнең янга, шулай Татарстан җиренә шундый матур программа алып килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә уңышлар теләп калабыз һәм әлбәттә Татарстан җирлегендә сезне кунакка һәрвакыт көтеп калачакбыз. Гөлчәчәк, сүз сиңа. Рәхмәт Алмаз. Без хәзер менә сүзне мондагы хуҗаларга бирәбез. Мөслим башлыгының урынбасары Азат Музаидович. Менә ничек бик каты яхшы әзерләнгәнсез. Кайчан башланды бу әзерлек Сабантуй? Biz инде бу Сабантуйны бик зарыгып көттек, чөнки инде узган ел Сабантуйлар булмады. Без инде 2 ел эчендә дип әйтергә кирәк, шушы мәйданны полностью әзерләп чыга алдык. Чөнки безнең бәләкәй генә мәйдан бар иделектән. Бу мәйданны инде без 250 гектардан артык моның гомуми мәйданы. Бу инде безнең Акбуендагы төзекләндерелгән бөтен мәйданнар белән берлектә. Шуңа да biz инде шушы мәйданны ясарга ярдәм иткән республика хөкүмәтенә, район халкына, һәм инде гомумән бөтен строительләргә, төзүчеләргә рәхмәт ясый килә. Һәм инде бердәмләшеп шулай матур итеп яшәргә булсын иде. Инде бүген Сабантуйга килгән делегатлар, безнең инде 550 делегат, алар инде Мөслим безне кичә карадылар, төрле объектларда булдылар, Мөслим урамнарын карадылар, халкы белән таныштылар. Һәм бик зур рәхмәт ясый килә үзебезнең Мөслим халкына. Чөнки шушы килгән делегатларны алар өйләрендә кундырдылар, ашаттылар, кунак иттеләр. Һәм инде икенче көнне менә бергәләшеп шунда Сабантуйга килеп матур итеп бәйрәм итәләр. Без инде үзебезнең барлык кунакларыбызны сәламлыйбыз бүген Сабантуй белән. Аларга иминлек, сәламәтлек булсын иде. Бүгенге көн менә ничек матур булды, киләчәк тормышларыбыз да шундый матур булсын иде. Рәхмәт, чынлап та бик искитәрлек. Бу теге Сабантуйга килгәч баштан ул теге мәйданына гаҗәпләнәсең, исең китеп кала. Рәхмәт сезгә бик зур, Сабантуй бик күңелле бара. Хәзер инде без концерт карыйбыз. Мәйданга карап калмыйбыз. Безнең әле тагын кунакларыбыз да бар. Менә хәзер Гөлчәчәк, аңладыңмы инде? Мөслим җирлегенең ни өчен әлеге зур күләмле Сабантуйны кабул итүен? Монда үткәнче тагын куеп үткәрәсең, монда зур паркта, шундый матур паркта чынлап та монда килеп күрергә кирәк. Сабантуй үткәннән соң да килеп күрә ала минемчә монда. 1 ел үткәрелә инде әлеге Сабантуй һәм аның беренчесе, әйткәнебезчә, Самара өлкәсе Гали авылында узган иде. Һәм әлеге җирлектән безнең шулай ук үзебезнең тагын бер кунагыбыз бар. Ул да булса Идрис Мухлабаев. Хәерле көн, исәнмесез? Хәтерлисезме менә 10 ел элек булган Сабантуйны үзегездә дә? Хәерле көн, исәнмесез? Хәтерлим, менә беренче Ауыл Сабантуйы всероссийский масштаб буенча действительно Гали авылында узды. Ул Сабантуйны инде беренче татар бөтен татар конгрессы булышты, Татарстаныбыз булышты, президент Минниханов. Бик матур узды беренче Сабантуй. Бүгенге Сабантуй турында әйтәсем килсә, действительно Мөслим нык әзерләнгән, Татарстан нык әзерләнгән. Безне матур итеп каршы алдылар, матур итеп безгә мәйданны күрсәтүчеләр. Менә тагын нәрсәләр көтәс әлеге бәйрәмнән, чөнки кемдер концертны карарга килә, кемдер ярышларда катнашырга килә, кемдер инде әлбәттә кунаклар һәм дуслар белән очрашырга килә. Менә сез әлеге бәйрәмгә нинди максатлар белән килдегез? Мин бу бәйрәмгә килдек, без ничек Татарстан Сабантуйны үткәрә, безне Татарстан үрәтте. Менә без Татарстаннан үрнәк алып китәбез инде бу Сабантуйдан. Ничегрәк үткәрергә, матур итеп үткәрергә, матур итеп каршы алырга кунакларны. Бик зур рәхмәт безгә килгәнегез өчен. Без инде тамашачылар белән бергәләп хәзер концертның һәм әлеге Сабантуйның иң матур мизгелләрен карауны дәвам итәбез. Бәйрәм белән сезне барыгызны да безнең белән калыгыз. Gül yanışayka bulsak kına Min bәхетле тоям үземне Сөю назы кебек кабул итәм Синең әйткән һәрбер сүзеңне Gül yanışayka bulsak kına Min бәхетле тоям үземне Сөю назы кебек кабул итәм Синең әйткән һәрбер сүзеңне Синең белән генә бәхетле Dünyamı tügerek Singil olsam göbeğimi bakşasında Min bulurmun şayanı küberek Singil mülagine Bakıtle binsin Bulanda dünyamı tügerek Singil olsam göbeğimi bakşasında Min bulurmun şayan küberek
yaşav üçün yaratılgan ikev par bulup Yaşigeligine tanışkanda şayan gaşık sügen yar bulup Biz baqitli bulup yaşav üçün yaratılgan ikev par bulup Yaşigeligine tanışkanda şayan gaşık sügen yar bulup Senin bilen gine baqitlimin sen bulanda dünya tügerek Sen gül bulsan ömrümü bakşasında min bulurmun şayanı küvelek Senin bilen gine baqitlimin sen bulanda dünya tügerek Sen gül bulsan ömrümü bakşasında min bulurmun şayanı küvelek Min bulurmun şayanı küvelek Min bulurmun şayanı küvelek Bayram bilen dostlar. İsenlik, sağlık hemmegizge de tileyim. Татарстанның халық артисті Вил Усманов. Сабан туйлары кышыңны күрсәтә торган урында шулаймы, Алмаз? Әлбәттә, монда милли көрәш белән тыш әле кешеләр төрледән төрле ярышларда үзләрен сынап карыйлар һәм күргәнебезчә Сабан туй кыза, һава торышы шулай ук инде Сабан туена килгән барлык кунакларны үзенең яхшы һавасы белән сәламли. Әйе, һәм безнең әлбәттә тагын кунакларыбыз бар. Менә Петербургтан килгән Ринат әфәнде. Сез менә безне хәзерге вакытта бөтен дөнья татарлары карый. Сез ул татарларга нәрсә дип әйтер идегез? Шуннан да менә барлык тамашачыларны һәм дә шушы мәйданны караучыларны шушы олы байрам белән тәбрик итәм беренчедән. Бу безнең милләтебезне оештырып тора торган байрам. Бу безнең өчен кирәк байрам. Һәм менә шушындый җирлектә, шушындый матур Сабан туйны оештыручыларга бик зур рәхмәтләребезне генә әйтер идек. Шуннан да без шушындый Сабан туй булган халык. Без үзебезнең тарихыбыз, мәдәниятыбыз булган халык. Һәм без алга таба әле күп еллар яшәргә тиеш, Алла берсә. Ничегрәк сезгә быелгы Сабан туй? Сез бит күп Сабан туйларда булгансыз. Быелгы Сабан туй турында нәрсә әйтә аласыз? Нәрсәсе үзенчәлекле аның? Менә быел Сабан туйлар шуның белән билгеле булды. Без бер ел барыбыз да иләрдә утырганнан соң инде яңадан кешеләрне күрә алдык. Үзебез аралашу бәхетенә ирештек. Менә шуның белән бергә бу байрамның чын мәгънәсендә нинди зур әһәмияткә икәнлеген тагын бер тапкыр күрә алдык. Һәм шуның белән бергә ул бит Сабан туй бәйрәм генә түгел. Ул бит безнең миллилегебезне күрсәтеп тора торган һәм безнең үзәгебез булып тора торган әйбер. Менә анысы белән дә ул безгә бик мөһим. Рәхмәт, Ринат әфәнде, сезгә бик зур бәйрәмнәр белән сезне тагын бер кат. Рәхмәт бик зур. Дөрестән дә әлеге бәйрәм ул берләштерү урыны һәм очрашу урыны да безнең тагын да кунакларыбыз бар. Ул да булса Удмуртиядан шундый үзенчәлекле исем белән Бриллиант ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Кайсы яклардан килдегез һәм шулай татарларга сезнең теләкләрегез? Без Удмуртиядан Ижау шәһәреннән шундый матур гүзәллек бәйрәме, яшьлек бәйрәме, халыклар бердәмлеге бәйрәме. Миндә менә кешеләр агып тора. Һәм инде мин хөрмәтле милләттәшләргә үзебезнең Удмуртия җирлегеннән аларга тазалык телим, ныклы сәламәтлек, озын гомерләр, матур, бәхетле тормыш. Безнең менә нинди генә авырлыклар килсә дә, безгә шушы үзебезнең халкыбызның йолаларын саклап, аларны яшьләребезгә, балаларыбызга җиткерергә иде. Һәрберегезгә менә шу теләктә калам. Бик матур теләкләрегез өчен рәхмәт. Чыннан да монда өлкәннәр өчен генә түгел, балалар өчен дә аерым Сабан туй үткәрелә. Димәк, һәр килгән кеше инде үзенә теләгән ярышларда катнашып, үзенә теләгән бүләкләрне алып китә ала. Нәкъ шулай, Алмаз. Әле быел әле беренче тапкыр татар базары да оештырыла монда. Син белгән идең ул турыда? Монда әллә нәрсәләр бар. Килегез, күрегез, үзләрегез белән күрә алмасагыз, безнең телеканал аша турыдан-туры трансляциядә карый аласыз. Һәм әлбәттә саклык чаралары турында онытырга ярамый. Әлбәттә, монда биредә барлык саклык чаралары һәм ковидка каршы әлеге чаралар үтәлгән һәм шулай кешеләр дә инде моны белеп торсын иде. Әйе, бәйрәм дәвам итә. Концерт карыйбыз.
meydandan kıza bara, künde kızdıra, meydanda kıza, Sabantuyda kıza bara. Шыннан да күңелле мизгелләрне сез күрә аласыз. Җырчыларның һәм әлбәттә инде безнең халыкның иң күңелле мизгелләрен безнең телеканал тәкъдим итә. Һәм әлбәттә ул һәр бәйрәмнең менә иң матур күрке әлбәттә аның кунаклары. Хәзерге вакытта минем янда менә Ульяновскидан килгән безнең Рәмис әфәнде. Ничегрәк кәефле. Keyifler менә дигән шокарда шатланып сөйнеп йөрибез. Чынлап та безнең иң Ульяновск өлкәсенең иң зур делегацияларын берсе килде. 30-дан артык кеше. 30-дан артык кеше килдек, бер автобус алып менә кичә авылларга апарлар, кич кундык шундый күңел итеп ял итте. Район җитәкчелегенә дә гомумән мөслимләргә рәхмәт әйтәс килә. Шука матур итеп каршы алдылар. Мунчалар ягып, өстәлләр әзерләп безне төнге сәгать 12-гә көтеп утырганнар иде. Sabantуй кичәүк башланды дисәк тә булай мөслим. Кичәүк башландык. Мин карап йөрим, мин форсаттан файдаланып бөтен телевизор карашларын чакырыйм. Киләсе елга үзебездә узачак федераль Сабантуйга 18 июнь көнне бездә булачак 4-нче тапкыр без Сабантуй уздырачакбыз. Ульяновск өлкәсе Россиядә бердән-бер регион, кайда 4-нче тапкыр Сабантуй уза. Инде бүген әзерлек эшләре башланды. Оештыру комитеты төзелде. Һәр вакытта без кунакларны каршы алырга әзер. Безнең тәҗрибә зур. Бәйрәм белән котлап, аларны бәйрәмгә чакырып калам мин. Рәхмәт, сезнең аса тәҗрибәсе Sabantuyда. Рәхмәт. Рәхмәт, Рәмис әфәнде, рәхмәт. Менә бит күргәнебезчә һәр регионнан 30-ар, 40-ар, 50-шәр кеше килә, делегациялар зур һәм әлеге мәйдан бу кешеләрне инде чын мәгънәсендә сыйдыра да ала. Һәм тагын әле Пенза өлкәсеннән дә безгә кунакларыбыз килде. Җиһанша әфәнде, исәнмесез? Сез монда ничек килдегез һәм шулай ук нинди максатлар белән әлеге бәйрәмгә килдегез? Без Пензадан килдек. Бергә татар халык белән дәрәҗә алабыз, багабыз, ничек Сабантуйбыз уза. Аллага шөкер, безнең зур байрамыбыз бар. Татарлар җыена, без Россиядән, без дөньядан җыеналар. Мин үземнән һәм Пенза өлкәсе татарлары исеменнән тәбрик итәм беренче халыкны Сабантуй байрамыбыз белән. Телим саулык, сәламәтлек, бәхет, озын тормыш һәм Алла Тәгаләнең рәхмәтен. Мөбарәк булсын Сабантуйбыз. Бик зур рәхмәт сезгә килгән өчен һәм әлбәттә сезнең белән бергәләп һәм тамашачылар белән бергәләп без Сабантуйны карауны дәвам иттерәбез. Бәйрәм белән сезне бәйрәмгә килегез, безнең янга килегез, мөслимгә килегез. Шундый матур Сабантуй бүген. Сервинас. Şatlıklı gün bugün, beyram bugün. Milli Sabantuyları bugün. La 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 li li lam. Yaz günlerinde jirge yemiste bakışlar kayıtta sin gitken yoktan selamlar günü olur eydiniler. Midil buyu koyunlarına onlar şiddetleşip yolan aya şılar tüslüydür yarına Biliyor adam kızını kardeşlerine hürmet etken kim diyor atam Şuna küresizge bağışlanan yürü hücrularını yantratan Sabantuy'un
күңелле. Бүген монда икеләтә бәйрәм. Сабантуйда түгел, бу безнең милләттәшләребез җыены да әле ул. Һәм халык һаман килә мәйданнарны күрсәгез, биредә амфитеатрда гына түгел, төрле почмакларда махсус тематик зоналарга бүленгән урыннарда кунакларыбыз инде сибелеп, һәр яклап килеп бәйрәм итүне дәвам иттерәләр. Һәм безнең әле Свердлау өлкәсеннән дә кунагыбыз бар. Салават әфәнде килде Свердлаудан. Сездә татарлар әлеге Сабантуйны ничегрәк көтеп тордылар? Хәерле көннәр, кадерле дуслар. Свердлау өлкәсеннән без муслим җиренә иң беренче делегация булып килеп төштек. 20 кеше бар бездә. Өлкәбезнең төрле шәһәрләреннән һәм инде татарлар күпләп яшәгән Краснофимер районыннан килеп җиттек. Шок хәлендә сокланып, горурланып, кичәдән башлап бүгенгә кадәр карыйбыз, сокланабыз. Бик әйбәт әзерләнгәннәр Сабантуй менә дигән дип. Свердлау өлкәсендә безнең милләттәшләр ничегрәк яши икән, ничек гомер кичерә? Бик яхшы итеп милләттәшләребез яши. Һәрбер авылларда безнең Сабантуйлар уздырыла, гореф-гадәтләр, үзешчән сәнгать коллективлар барысы да бар. Кайнап яшибез, Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең кунаклар әлбәттә инде Сабантуйга килмәде. Берничә көн алдан килеп төрле чараларда да катнашырга өлгерде. Һәм хәтта Сабантуй төгәлләнгәннән соң да әле алар кайтып китмәячәкләр. Мондан симәсендә бәйрәм бүгенгә бетмәс кебек. Миңа чөнки менә хәзер минем янымда хәзер Әстерханнан килгән Фәгыйлә ханым. Фәгыйлә ханым, менә безнең хәзерге вакытта ТНВ һәм ТНО Планета каналларыннан бөтен дөнья татарлары карый. Аларга нәрсә дип әйтер идегез сез? Менә камерага карап үзләренә нәрсә дип әйтер идегез? Исәнмесез. Сабантуй бик матур бәйрәм, татарның гореф-гадәтләрен күрсәтә, милли аралаша белүен аңлата. Шаярып, көлеп, уйный торган бәйрәм була. Без Әстерхан өлкәсеннән килдек, бик довольны остались. Сез әллә берәр ансамбльгә йөрисезме? Ничек атала ансамбль? Азар театрында катнашам, җырлап да бик шыталам. Быелгы Сабантуй сезгә ничек истә калачак? Быелгы Сабантуй менә бик үзенчәлекле, ничек яхшы, бөтен нәрсә шугады. Без Чебоксарда булдык, Самарада булдык ансамбль белән. Бик шады мөслимдәгеләр. Әстерханда менә татар авыллары күпме, әйтегез әле? Әстерханда татар авыллары күпме? Күп, авыл татарлар күп, Әстерханда татарлар күп. Сез кайсы авылдан үзегез? Үзегез кайсы авылдан? Авылдан түгел, Әстерхан үзеннән. Әстерхан үзеннән. Сез шулай гөрләшеп, бергәләшеп яшисез Татарстан? Бөтенегезгә рәхмәт сезгә. Рәхмәт бәйрәм белән сезне. Тамашачылар да бездән аерылмасын иде. Чөнки әле тиздән без көрәш буенча да баш батырны билгеләргә тиеш. Шундан соң атлар чабышында да төп бүләк машина җиңүчесен беләчәкбез. Сабантуйның бүләкләре шәп мыйлайым алмас. Әллә көрәшкә син дә кереп чыгасыңмы? Керергә мөмкин, әгәр дә инде чакырсалар һәм бәйрәм шулай кызып китсә, монда бездә катнашырга мөмкин әлеге ярышларда. Мин синең өчен кереп җанатып торыр идем. Ярар, менә бездә бит әлбәттә тамашачы буларак кына түгел, монда һәркем әйткәнебезчә үзен катнашучы буларак да сынап карый ала. Сабантуй бик күңелле, шундый рәхмәт. Кунаклар килә. Менә монда сез күрәсездер инде монда нинди генә төрле милли киемнәрдән килгән милләттәшләребез һәр кайсы белән күрешеп сөйләшәсе килә, шундый рәхәт. Һәм җыр бию белән безнең турыдан-туры трансляциядә да дәвам итә.
Татарстан Республикасы Дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Россиянең Кешечек, син беләсеңме, әйе? Менә бу бәйрәмнәрнең үзенчәлеге нәрсәдә? Монда кунакка килгән безнең кешеләр, алар Сабан туйда кунак буларак кына түгел, ә үзләре дә катнашучы буларак инде актив катнашалар. Әлбәттә, монда нинди генә уеннар юк, монда бит әле сыйлыйлар бөтен кешене. Менә кунакларга килгәндә безнең Хаминең янында Мариэлдан килгән Гәрәй әфәнде. Янәшрәк якынрак килегез әле менә. Менә сез нинди уеннарда катнашырга җыенасыз бүген? Хәерле көн, хөрмәтле бөтен татар халкын, бөтен дөньяда яшәүче татар халкын бүгенге Сабан туй бәйрәме белән тәбрик итәсем килә. Бик күркәм бәйрәм. Менә монда гына утырып кына карап торасы килми. Шушы күркәм бәйрәмдә мәйданга чыгып, капчык барышына үзем чыгасы килә. Ә көрәшмисезме сез? Юк, көрәшмим, менә капчык сугышына чыгасым килә. Ә Мариэлда Сабан туй уздымы быел? Кызганычка каршы быел бездә Сабан туй булмады. Менә шушы бүгенге мондагы кебек мотор итеп бездә дә Сабан туйлар гөрләп уза. Бу да инде бу безнең барыбызның да Сабан туй, әлбәттә, бөтен милләттәшләребезнең, бөтен Россиядән килгән милләттәшләребезнең Сабан туйы бүген. Рәхмәт, бәйрәм белән сезне. Син беләйдеңме, Гөлчәчәк, Гомәр әфәнде үзе гөстәләр ясап, гөстәләрдә уйнаганын. Шулаймыны? Әйе, милли уен коралларында уйнап, кызганыч инде әлеге басып торганда хәзер әлеге уен коралы үзе белән юк, ләкин без әлбәттә инде Сабан туй барышында әлеге уен коралларын, баяннарны күрдек, башкаларын да күрергә насыйп булыр һәм шулай ук безнең талантлы бит безнең халкыбыз алмас. Менә талантлы кешеләребез бар безнең. Әйе, Төмән өлкәсенә дә килгән кунаклар бар. Гөлнур белән таныштырып үтик әле. Менә нинди матур милли киемнәрдә килгән ул безгә, әлеге киемнәрне нәрсә өчен әзерләдегез? Исәнмесез, без Төмәннән килдек. Эшмим вопросны. Менә бу матур милли киемнәрне нәрсәгә дип әзерләп килдегез? Чөнки бүген Сабан туй безнең матурлыкны күрсәтергә кирәк иде. Халкының матуры киемдәде. Әлбәттә, менә үзенчәлекле бу татар халкына хас киемнәрме сезнең һәм гомумән татар халкы дус яшиме сезнең төбәктә? Әйе, безнең Төмән өлкәсендә татарлар бик күп һәм алар Сибир татарлары бик дуслашып яшиләр шуннан да. Бу Сабан туйдан нинди хисләр белән китәчәксез? Ой, Сабан туй шул искиткеч матур бәйрәм, матур чара, Мөслим авылы бик рәхәтләнеп монда ял итәбез. Рәхмәт Мөслим районына. Үзегезгә бик зур рәхмәт килгән өчен. Бәйрәмне карагыз, безнең белән күзәтегез һәм безнең тамашачылар да файда гына яшәсәләр дә әлеге Сабан туйны күрми калмасыннар иде, чөнки менә мондый җирдә безнең милләттәшләребезнең бердәм булуы сизелә дә инде. Әйе, ТНВ һәм ТНВ Планета каналларын җибәрегез, карагыз, бергә булыгыз, бердәм булыгыз милләттәшләр. Сабан туй белән сезне барыгызны да бәйрәм белән. Şabağımalı atlarda Azizi başlar çitte yırdı Yarları kaldı yatlarına Azizi başlar çitte yırdı Yarları kaldı yatlarına Ey kilbizinin selaminer Milçi tuğan illerine Sızılır buzağlarızdan Bez jırlagan ilerge Ey kilbizinin selaminer illerge sızıverip uzağlarızdan Biz jırlagan ilerge Sızıverip uzağlarızdan Biz jırlagan ilerge Uttu ömür, usta yaşlık Çitlerde yap Beyram devam ite,
Сабантуй göreli. Әйе, бәйрәмдә безнең кунаклар да һәрвакыт килеп торалар әлеге урынга һәм бу милли бәйрәм шуның белән үзенчәлекледер дә инде. Монда килеп аралашалар, бер-берсе белән хәл-әхвал белешәләр һәм хәтта белмәгән кешеләр дә килеп, менә кайлардан килдегез, ничегрәк яшисез, ничегрәк гомер кичерәсез дип бер-берсе белән танышалар. Һәм әйткәнебезчә безнең күрше республикалардан да кунакларыбыз бар. Шуларның берсе Марий Эл республикасыннан Рауия апа да килде безнең янга. Рауия апа шулай ук матур милли киемнәрдән килгән. Сез менә бу Сабантуйда нәрсә көтеп, нәрсәгә өметләнеп килдегез? Xayrlı gün, qadrli millətləşər, barşağızda milli beyramımız Sabantuy ilə qutlayım. Mənə bu Sabantuyuna big zor ümitlər bağalab kiləm, çünki üzümüzdə uzdurası Sabantuyğa yana oyunlar, yana özünçəlikli usullar, uylar bilən qaytabız, həm biz anı özümüzdə turmuş qaşırabız. Həm nindirək mədəni işaralar əzirləb kildiniz mənə bu beyramga? Mədəni işaralar, bizdə İtalyanda oynayışı ustabızını alıb keldik, jırçılarımızını alıb keldik. Kerek bolsa, alar sizin İxtibarınızla bizalarını bir tapşırı alabız. Şular irenip üzügiz de menə bu bayram mühitini sizib kitəsidir. Menə nindirək işlər başqarılacaq Sabantuy tügəlləngəndən sonra. Sabantuy tügəlləngəndən sonra 21-ci yılғы Sabantuy tügəlləngən günün ikinci günündə 22-ci yılғы Sabantuyğa əzirlik başlana. Biz menə bunda görüb qaytqanlarını olda aytıb ketgənçi özümüzün əzirlikə kirtəbiz. Biyüşlərə yana biyülər, kollektivlarga yana kostyumlar, nindi yana elementlar, g'urf odatimizning munda ko'rganlarin kirtu, folklor kollektivlarga ular bitinisi yil bo'yi davom etadi ham o'zining motor shog'ilishini Sabantuy maydonida ko'ra. Shunda da bu muslim Sabantuyuna da bik uzoqdan hazırlandılar sizga bik zo'r rahmat sizni uzatamiz. Әлеге bayram xatirlasangiz uzgan yil o'qinda o'targa tiyishdi әлеге muslim җирлегендә, lekin менә 1 ел дәвамында күреп торабыз аны нинди грандиоз рәвештә зурлап үткәргәннәрен. Hem bize kunaklarımız kilometre, benim yaşımda tağın bir kunak. Siz kaylardan kildiniz? Ben özüm Müslimliki. Alaysa siz hocalar, nişik sizga Sabantuy, Müslimden bunda Sabantuy ko'rganingiz var idi mi sizning? Yok, bunday Sabantuylarni ko'pdan ko'rgan yo'q endi. Bik motor Sabantuylar bizning mana shul xatli qonaqlar ko'p qaytgan. Bik motor, kunlarda motor, jilas rahat. Şol benim özümün şahsen hamımdan bütün milletleşlerimiz isminden sizin Müslüm halkına rahmet eylesin ki siz şunday kulakşıl bizden indi kişi yok sizde bugün de size rahmet olsun sizge şunday motor Sabantuy uyuşturdu Müslümanlar bütün Tatarlar için bugün bayram bilen sizne rahmet o'zingizga rahmat bizga mana qaytib turg'iz sulay bizning har bik motor bizda o'zingiz aytmasiz qonaqlarga biz bik har vaqtda da chin ko'ngildan shod rahmat kelganingiz uchun mana motor itirib kelgansiz motor itirib konsertlar qo'yasiz bik biz do'stlarimiz da bek ko'p qaytgan rahmat sizga bek zo'r bayram bilan sizni tag'in bir qat Менә шундыйрак бәйрәм мөслимдә дәвам итә һәм син беләсеңме әле Гөлчәчәк минем өчен дә бит әлеге мөслим Сабантуе аеруча әһәмияткә ия. Нинди әһәмияткә ия ул синең Чөнки мин нәкъ менә әлеге җирлектә кияү булып төшкән кеше шуңа күрә минем өчен бу икеләтә бәйрәм бүген һәм менә аңладыңмы инде әлеге җирлекне. Мөслим кызын сайладың. Менә чөнки әлеге җирлектә менә шундый тырыш кешеләр яши, уңган кешеләр яши һәм әлбәттә инде менә мондый зур бәйрәмнәрдә оештыра беләләр. Hey olmaz bilgensin sen hatırına koyan salarga ikanin. Bayram devam ete. Hazır meydanga kız salabız.
оркестры. Оркестрның сәнгать жетекчisi Рәсим Ильясов. Бик зор рәхмәт, дуслар. Сүйіндірдігіз милли мұңларыбыз білән. Оңышлар сізге. Мәйданда ise ойыннар дәвам итә мөхтәрәм җәмәгать, менә күрәсез, жан фәрманга менә штанга күтәрәләр. Балалар ярышлары әнә шүлмәк ватыш бара, армрестлинг әзерләнәләр кул көрәшенә. Шулай ук капчык киеп йөгерү дә бар. Ул 2 номинациядә уздырыла, хатын-кызлар һәм Силгеләргә ялгап, урарга иде җир шарын. Күрсен иде дөнья Сабан туйлы, Татарстан дигән ил барын. Ил барын гына түгел, барысы да әлеге мөслим җирлеге барын да белеп бетерделәр. Һәм әйтерсеңләр, бар халык менә бу мәйданга җыелганда. Әйе, мәсәлән, Оренбургтан Альбина ханым, рәхим итегез. Ничек сезгә бүгенге Сабан туй? Хәерле көннәр, без Мөслимдә бүген кунакта Оренбург өлкәсеннән килдек. Шәп атмосфера, татарлык янып тора, гөрләп тора. Без бик шат шушындай бик югары дәрәҗәдә басыда оештырылган. Ничә кеше килдегез Оренбургтан? Оренбургтан 36 кеше килдек. Бик зур икәнсең делегация. Рәхмәт сезгә бәйрәм белән, күңелле үтсен бәйрәмнәрегез. Зур рәхмәт бәйрәм белән. Һәм безнең бәйрәм дәвам итә, шулай ук сез дә инде әлеге бәйрәмнең иң якты мизгелләрен күзәтә аласыз. Әйе, безнең белән калыгыз, ТНВ һәм ТНВ Планета каналларында шушы бөтен Россия авыл Сабан туен безнең белән бергә булыгыз. Һәм бергә карыйбыз да. Күңел хаман көтәле, нидер үзгәрер сыман. Хыялларыма юлашып, таралыр кебек туман. Зәңгәр туман капламашы, барысы юлларымны. Киләчәккә өмет итеп, җиктем хыялларымны. Зәңгәр туман капламашы, барасы юлларымны. Киләчәккә өмет итеп, җиктем хыялларымны. Язмыш төрле дөнья серле, һәр көн кертә яңалык. Эх, дип яшәм ике җирдә, шатландырсын чын барлык. Зәңгәр туман капламашы, барасы юлларымны. Киләчәккә өмет итеп, җиктем хыялларымны. Зәңгәр туман капламашы, барасы юлларымны. Киләчәккә өмет итеп, җиктем хыялларымны. Күңел хаман көтәле, үзгәрер дөньяларда. Гөл бакчалар шаулап үсәр, мине салган юлларда. Зәңгәр туман капламашы, барасы юлларымны. Киләчәккә өмет итеп, җиктем хыялларымны. Зәңгәр туман капламашы, барасы юлларымны. Киләчәккә өмет итеп, җиктем хыялларымны. Киләчәккә өмет итеп, җиктем хыялларымны. Бәйрәм менән Сабан туй! Бик зур рәхмәт! Кайсы атнардан? Багыйдылның аръягында тура җиләк бар икән. Сиңа
жияр үшін янарма кимирген. Вахиділге вақ параход, аққышылар кірдік ерзе. Айна сүйіп хислеріне жүрегін нешік түзе. Вахиділ бұйлары салларыны сыйындырған. Үні қырға тілесәңді шықмамын ұйларыңнан. Вағиділге яңғыр яуса сулары ташар керек. Икі ғымыр бірілсе де құймамын сені сүйет. Вағиділ ярларын көпірлер тұташтыра. Үзіліп сүйген ярларды мәхәббет қауыштыра. Вағиділ ярларын көпірлер тұташтыра. Үзіліп сүйген ярларды мәхәббет қауыштыра. Вағиділге құшылар келген, ей матур тауышылары. Құш қанатына бәйлермін сағыну сағышылары. Вағиділ сулары жиіліскенде тербелі. Сүйіп яшәулі насip болсын бізге де. Вағиділ сулары жиіліскенде тербелі. Сүйіп яшәулі насip болсын бізге де. Сүйіп яшәулі насip болсын бізге де. Насip болсын бізге де. Алмаз, әгәр дә син менә көрәшкә өлгермәсәң, билбавыңны тотып көрәшкә чыгарга өлгермәсәң, кайсы уенда катнашасың? Уйлап торам әле менә капчык белән сикерүдә катнашырга дип. Сиңа миңа калса шүлмәк ватуда катнашсаң буладыр әгәр дә өлгерсәк менә бу туры трансляциядән соң. Әйе, мен шулай батырга бик яратам, һәм устап атам. Һәм безнең кунаклар нинди ярышларда катнашырга ярата икән сорыйк әле безнең Пермь өлкәсеннән безнең кунагыбыз Назир әфәнде дә килде. Әйтеп китегез әле, сез нинди ярышларда катнашырга җыенасыз бүген? Безнең көрәшчеләр килделәр, алар көрәштә катнашалар. Шуңа күрә без уйлыйбыз, аларда үз уңышлыгына, үзләре уңышлыгына көрәшерләр дип. Яшь чакта Сабантуйда барыбер катнашмаган һәм төрледән төрле бәйгеләрдә үзен сынап карамаган кешеләр юктыр инде. Менә сез кайсы төрләрне аеруча ярата идегез Сабантуйда? Мин бигрәк тә Сабантуйларда йөгерергә ярата идем. Һәм шул юнәлештә күп еллар шөгыльләндем. Менә мондагы безнең тамашачыларга һәм гомумән безне караучы миллионлаган татар халкына менә сез ниндирәк теләктә торасыз? Яшәсен беренчедән безнең Сабантуй. Ул безне берләштерә, ул безне туганлаштыра һәм ул безне мәңге саклаячак. Бәйрәмдә катнашучыларга һәрберсенә изге теләкләр, сәламәтлек, саулык, бәхетләр телимен. Бик зур рәхмәт сезгә. Чыннан да монда һәр кем катнаша алырдай бәйгеләр бар. Һәм Сабантуй ул белгәнебезчә ул безнең милли бәйрәмебез һәм беренче чиратта халкыбызның бәйрәме. Һәм әлбәттә бу уеннар шул Сабантуйның күрке инде. Шуңа күрә Сабантуйга килегез.
да. Шуннан да шулай һәм без әйтеп киткән идек инде менә кемдер мәдәни чараларда катнаша, кемдер спортчылар анда катнаша дип, һәм тиздән әле безнең махсус кунакта булачак. Ул менә икесен дә берләштерә алган. Ә сездә кем кунакта Гөлчәчәк? Бездә Чувашиядән килгән Илгизәр әфәнде. Илгизәр әфәнде, сез бүген нәрсәләр күрдегез? Нинди үзенчәлекле әҗәл нәрсәләр күрдегез Сабантуйда? Бүген gördüm бик каты, бик әһәмиятле, бик каты ачылыш, бик каты матур, бик каты хәстәрләнгәннәр, бик каты ачылыш, бик каты матур булды. Ат чабышын карады, бик каты куатлы кешеләр килгәннәр. Мин Татарстан халкына бик каты рәхмәт әйтмәк кирәк. Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевичка без бөтен Россия татарларын сыйган өчен, татар халкы эшли дә белә, ялдай да белә. Бик зур рәхмәт. Шәһәр бик каты кешеләр әзерләгән икәнсез. Бик каты шат, бик матур. Концерты да матур, халык бик каты күркәм, көчле, ат чабыш бик каты матур булды. Көрәш карарга барабыз. Рәхмәт сезгә бик зур. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт бик зур сезгә. Рәхмәт сезгә. Менә күп кенә ярышлардан барыбер инде безнең халык милли көрәшне һәм ат чабышларын аеруча көтеп торадыр. Хәтта махсус кайбер кунаклар нәкъ менә әлеге бәйгеләрне күзәтергә килә дә инде. Әйе, өлгерсәк без дә күзәтәбез әле, имам. Әйе, хәзергә исә тагын без сезнең игътибарга иң кызыклы мизгелләрне тәкъдим итәбез. Сабантуй әлбәттә шын мәгънәсендә менә милләттәшләре без белән очрашып, таныша торган, берләшә торган бәйрәм.
һәм безнең әйткәнебезчә инде ике юнәлешне дә берләштергән махсус кунагыбыз бар. Ул да булса инде эстрадабызда һәркайсыбызда яратып өлгергән һәм шулай Сабантуй мәйданнарын озак еллар тоткан Вил Усманов бездә бүген туры эфирда кунакта. Вил абый, исәнмесез? Менә Сабантуй дигәндә минем гадәттә инде концерт өлеше дигәндә бер җырчылар искә төшә, көрәш дигәндә башкалар искә төшә. Менә сез ничек икесен дә берләштерә алдыгыз икән? Ул Сабантуйның дөресрәге йөзек каршы көрәш инде ул. Җыр сәнгате инде ул, биюләр аның теге узорлары дип әйтимез, шуны моторлый торган өлеше. Миңа инде кичкенәдән балачактан чыннан да насыйп булды, шулай баштан бәләкәйдән үк инде баян белән, гармуннар белән баштан сөлгеләр җыя идек. Анан Сабантуйна чыгып көрәшә идем инде. Хәзер җырлыйсыз, мәйданга чыгасы киләме менә көрәшчеләрне күргәч? Йөрәк ашкынамы мәйданга? Урысча әйткәндә ещё как ашкына. Көрәшәсез, теләк юкмы соң анда менә ветераннар арасында хәзер өлкән инде элек көрәшеп, хәзер көрәшне ташлаган кешеләр арасында оештырырга уйлап торалар, менә сез катнашыр идегезме? Әгәр дә алдан ук әйтеп куйсалар, миңа бит инде хәзер аның өчен әзерлек кирәк. Алдан ук әйтелгән очракта, әлбәттә, әзерләнеп махсус мин көрәшер идем, чөнки чыннан да әйтик менә 40-45 яшьтә бит инде күбебез көрәштән китә. Әле 40-ка кадәр бик барсы да көрәшә дә алмый. Аннар инде кемдер әзрәк лишний весларда үстереп җибәрәләр егетләр. Әгәр дә шунда әзме күпме нидер ярышлар ветераннар арасында, Сабантуйларында әйтик 50-60 яшьлекләр, 60-тан югары яшьтәге көрәшчеләр не көрәштерсәләр, миңа калганда әле келәмдә матур итеп егетләр кебек чыгып көрәшердәй минем танышларым бар. Бик зур рәхмәт сезгә, безгә килгәнегез өчен. Без хәзер Вил Усманов һәм әлбәттә инде барлык тамашачылар белән бергә шулай ук иң матур мизгелләрне күзәтә алабыз. Әйе, концерт дәвам итә, бәйрәм дәвам итә. Сабантуй гөрли, мәйдан гөрли, кыза бара. Татарстанның атказанган артисты Гөлшат Имамиева, Айзат Мәрдан. Хөрмәтле кунаклар, кадерле дуслар, оештыручылардан бер үтенеч килеп иреште. Уеннарда катнашмаучылар Тиздән Сабантуйның иң кульминацион мизгелләре килеп җитәчәк. Ул да булса әйткәнебезчә, милли көрәш буенча абсолют батыр исеме билгеле булырга тиеш һәм һәркайсыбызда ат чабышындагы җиңүче исемен көтәдер мөгаен. Алмаз, син күбрәк ат чабышын ярдасыңмы, көрәшне мәллә? Милли көрәшнедер мөгаен, чөнки мин үзем инде балачактан шулай көрәшеп үскән кеше буларак, нәкъ менә бөтен игътибар һәрвакытагыча Сабантуйның көрәш мәйданына юнәлгән. Анан соң балачак дигәннән ул бит әле балачакта Сабантуй битне икенче төрле күренә, ул вакытта ул ничектер күңеллерәк тә кебек әле балачакта. Һәм безнең менә тагын бер кунагыбыз бар, ул Мөслим җиреннән. Фатих әфәнде, ничек сезгә нинди уеннарда катнаштыгыз, үзегез нинди уеннарны карадыгыз? Бик матур бәйрәм, бер зур рәхмәт чакырган кешеләргә дә. Мин үзем монда үскән кеше, бәләкәйдән бирле менә монда агачлар кечкенә генә, һәр зурай беткән, монда үзгәреп беткән бөтен бик матур бәйрәм. Менә көрәшне барып карадым, нык бара. Кайда барсаң да бәйрәм. Кунаклар күп, дусларны 20 ел күрмәгән дусларны күрдем. Шундый менә хисләрен туып йөри. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, бәйрәм белән сезне. Тамашачылар белән бергә хәзер ике республиканың халык артисты Айдар Галимовның да җырларын тыңлап дәвам итик. Белмим нишеләргә ташлап китә алмаларына. Китсәм туган яктан, читтән бәхет табмам, яшәрмен гөр җанны телгәләр. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта, каеннан белән бергәләр. Җырлыйм туган якта, җырлыйм сезнең хакта, каеннан белән бергәләр. Yıllaşırlar indi, jırlaşırlar indi, min tallarga tuğan diyerli. Eğer kitsem alar,
өскен шушы жернең мин бер кошы китәргә дип канат кагына кайгы шатлыкларын шатлык сагышларын җибәрмәсләр туган ягына китсәм туган яктан читтән бәхет тапмам яшәрмәнгә җанны белгәнләр җырлыйм туган яктан җырлыйм сезнең хакта каеннан белән бергәләр җырлыйм туган яктан җырлыйм сезнең хакта каеннан белән бергәләр каеннан белән Сәлем туганнар, бәйрәм белән. Мөслимнәр рәхмәт, шундый әзерләнгәнсез, шундый матур, шундый югары дәрәҗәдә. Ил сагынам, Аллага шөкер, Сабантуй безне тагын очраштырды. Бер очрашу, бер күрешү, үзе бер гомер. Мәтрәйләрне күрдем, вәрәш башларны сагынып искә алам. Мөслимнәр, кунаклар, туган халкыбыз, туган илебез. Бәйрәм белән, федераль Сабантуй белән, федераль авыл Сабантуй белән. Бәйрәм белән. Ага, чишмә чылтыр-чылтыр дип хәтергә төшерик әле, туганнар. 30 ел элек җырлаган җырларның берсен бүген килеп тагын бер тапкыр Мөслимдә башкарасым килә. Үзем суалам икән, үзем юанам икән, карым һич табалмыйм, нигә соң янам икән? Ала чишмә чылтыр-чылтыр, сине чишмә ничек онытыр? Ала чишмә чылтыр-чылтыр, сине чишмә ничек онытыр? Şıldır, sine şişmeli şığınıtır. Şişmeller ağayken, yolların tavayken, Karim hiç tabalımım, gözlerim talam iken. Ağa şişme şıldır, sine şişmə nişək anadar. Ağa şişmə şıldır, sine şişmə nişək anadar. Ağa şişmə şıldır, sine şişmə nişək anadar. Ой, молодцы, егетләр, кызлар. Шундый шат йөзләр, бәхетле йөзләр. Матур көн, матур бәйрәм. Юлларга чыгам икән, уйларга чумам икән. Карым һич табалмыйм, йөрәгем томан икән. Ала чишмә чылтыр, сине чишмә ничек онытыр? Ала чишмә чылтыр, сине чишмә ничек онытыр? Ала чишмә чылтыр, сине чишмә ничек онытыр? Ала чишмә чылтыр,
Seni şişmen işeden atar Seni şişmen işeden atar Seni şişmen işeden atar İşeden atar Ой, молодцы. Bugün Sabantuyda birsinden birsi matur jırçılar, birsinden birsi matur jırlar, birsinden birsi matur kunaklar jıyıldı. Hem en mühimi kunaklardır indi. Halk elbette bu bayramның tüp kişileri, tüp kunakları hem en hürmetli meydan hocaları. Hem bizde öyle biz Estirxandan Galiye Hanım da kildi. İstemisiz yakınırak kiligiz. Siz mine bu bayramların nerseler küttünüz hem indi tizden bizden kulminatsiya hem siz mine nindirek keyifler bilen bayramdan koyup gideceksiniz. Biz bik matur kayıp menen mında. Maydanlarını bik matur bizegenler. Bir küp kişi jıyılgan mında. Bütün konnu sportunu karab gittik hazır. Indi konsertini karab tıralar bizden. Biz Astirxandan kildik. 680 kilometre bilen geldik. 35 kişi bizden gruppada. Bik matur bizni karşı aldılar. Administratsiyaga bik zor. Rahmetimizni tapşırabız. Sizge de rahmet. Şundan da Sabantoy meydanlarını kengeydi hem Irak oralardan da bizden elegi Sabantoy bayramlarına konaklar kile. Молодцы, кызлар. Егетlerге рахмат. Ağır tügel Üzgerirmin Şırlarına Mehabetim Simağına Bağışladım Kişir minni Eğer bulsa Hatalarım Yanlışlarım Ekşi mina Sebeplerim Nik üzgere Keyiflerim Senin ağda min bilmegen Var mı elle gayiplerim Yaşkırık bulsan irden Kişke baba sürelesin Ekşi mina sebeplerim Nik üzgere keyiflerim Senin ağda min bilmegen Var mı elle gayiplerim Ekşi mina sebeplerim Nik üzgere keyiflerim Senin ağda min bilmegen Var mı elle Halk ekirlep Sabantoy meydanına jıyıla başladı. Hem Aydar Galiev'nin tavışını işitüge türlü meydanlardan nekmine birige 5000 kişi sıydırışlı amfiteatrga taba yönele başladılar. Hem elbette bizim Irak'tan kelgen milletdaşlarımız var. Mesela İşgal ülkesinden Haydar Efendi. Hayırlı gün mine siz qaysı oyunlarda qoradığınız, nerselerde qatnaşdınız? İstenlerimiz bayramlar bile özügesine biz Tümen Novgorod ülkesinden geldik. Sabantoylar bik yemli bara bikte bu meydanda kereş meydanları bik konsertlar bik yemli bara atlar çabısı bizden atlarda alar yoktur. Sizde bik mında yemli şanardan biz mında geldik. Rahmet sizge bek zor Irak ağlarına yakınlık kelganligiz için bayram bilen sizni. Bir de kelgen konaklarının geografiyası şundan da zor indi. Elle koysa Irak illerden başlap bizning Rossiyaning Irakdagi töbeklerinden hem indi elbette Tataristan'ın her bir rayonundan mında vakiller hem delegatsiyalar var.
bir günlerde Biz ikev ayrılmaz barqanna Bir kimde keralmaz ara Hasretni güller biz ikiga Şiddiyatlar salsa yara Min seni ömrüm boyana Işıkla varırmı cillerden Üzülse barası yollarım Vururmen min köpürgüllerden Yol geldiğiz Şatlık var turmuşta kaygı var Altı yaş bulup min balkırman Külengni kapılasa bulutlar Min seni bilmerim boyuna Işıkla barırmın cillerden Üzülse barası yollarım Vururmen min Ömürнең алтын минутлары. Шушы минутлардыр инде достарым. Ойлап карасаң, ömürнең бүтән минутларда алтын була алмый, мына булары иң алтыннары, иң матурлары кызларның. Сабан тойның иң ямлысы Муслимда. Yazmış ille utenan sinden Aldırmışım yine yalızım Alıp gelşi rahat günlernim Üzerteli usal yazmışım Ey ömürün altın minutları Gitmez garip gerek ilgez Şul mizgilden ben gerek kalıp İlk bəxtli mine idegez Ey ömürün altın minutları Gitmez garip gerek ilgez Şul mizgilden ben gerek kalıp İlk bəxtli mine Yazmış illekçe allemina Hükme bağlı iken büdesim Tanışlığa bilen gün elimden Kile oldu ömür idesim Ey ömürün altın minutları Gitmez garip gerek ilgez Şul mizgilden ben gerek kalıp İlk bəxtli mine idegez Ey ömürün altın minutları Gitmez garip gerek ilgez Şul mizgilden ben gerek kalıp İlk bəxtli mine idegez Ey ömürнең алтын фотографический минутлары хәтердә калсын. Соңыннан миңа күрсәтерсез, пожалуйста, ярыймы? Миңа да бирерсез бу фотографияларны. Муслимне искә алырбыз, Сабан туен искә алырбыз. Кызлар, ярыймы? Ayılahım yerden mine Başlamasın elle şan
уянам. Яңа таңның әрлер ертәсендә жанға өмет тойып уянам. Эй гомернең алтын минутлары китмәскә дип кире килегез. Шул мизгелдә мәңгелеккә калып бик бәхетле мине идегез. Эй гомернең алтын минутлары китмәскә дип кире килегез. Шул мизгелдә мәңгелеккә калып бик бәхетле мине идегез. Шул мизгелдә мәңгелеккә калып бик бәхетле мине идегез. Бик бәхетле мине идегез. Эй гомернең Россиянең 40-тан артык төбәген Татарстан бүген бер мәйданга җыйды. Һәм ТНТ, ТНТ Планета каналлары аша, туры эфир аша сез дә безнең белән булдыгыз, кадерле тамашачыбыз. 2 сәгать барган трансляциябыз үзенең ахырына якынлашачынан да 11-нче бөтен Россия авыллар татар сабан туе Татарстанда мөслим җирлегендә беренче тапкыр уздырылды һәм киләсе елда ул күрше республикабызда Мордовиядә узачак. Сезне дә әлеге бәйрәмнәрдә актив катнашырга чакырып калабыз безнең милләттәшләребез. Менә шушындый матур бәйрәмнәрдә бергәләшеп, күрешеп, бәйрәм итеп яшәргә язсын. Сабан туйлар белән дуслар, сау булыгыз. Сабан туй белән хушыгыз. Шират монда. Айдар Галимов! Ярар дусларым, рәхмәт зур итеп. Гаепләп калмагыз. Яңа очрашуларга хәтле. Алла берсә, бәйрәмнәр белән. Яхшы вакыйгаларда гына очрашырга насыйп булсын. Рәхмәт балакаем. Рәхмәт.